Аларның туган җире от ияре дигәннәр татарлар турында. Милли гореф гадәтләребезне яңартырга йөз тоткан чорда әлеге малкайларга игътибар тагын да артты. Алдагы сюжетыбыз Сатыш авылында атлар асраучы Әхмәдуллиннар гаиләсе хакында. Урман кырларга гашык, кеше яшеннән ук мал-туар арасында мәш килгән Вахит абый бах-байлар өчен үлеп китә. Ат гомер-гомергә кешенең юлдашы. Алар янында йөргәндә бар борчуларың да онытыла ди ул. Аны җиткән кеше үзе белән инде бәк файдалы. Үзенә тиешле печәнен алып кайтып була. Күңел саф һавада йөрсәң дә ат белән. Но только техника безопасности кирәк хәзерге заманда. Менә шул. Атлар якыннан яхшы күрә, хәтта кешенең ишарәсен тояла. Аныкларымның да атларга тартылып үсү сөендерә ди гаилә башлыгы. Аныкларым минем 3 анагым бар, малайларым инде. 4 индалар, берсе кыз бит аны. Малайларым, аныкларым име, ат янына шушында дитәләр. Әхмәдуллиннар иртән кояш белән бергә кузгала. Кышка атлар өчен азык-төлекне дә мулдан туплаганнар. Бар эшне дә Вахит абый тормыш иптәше Зөһрә апа белән бергәләп, күңелле итеп башкаралар. Хәзер җитәгә тиештибез инде Алла белсә. Шөп топ кайтабыз инде от белән дә йөрибез. Басуга чыгып китәбез. Атларның йылкылдап торган ялларын җикетеп, уйнаклауларын карап тору җанга рәхәтлек, хозурлык бирә. Аларның күпме эш башкара алуында искә алсак, дәрәҗәләре тагы да арта. Бу малларның баш саны күбәя баруы сөенечле. Җаваплылыгы шикләнгән Саба җәмгыятенең сатыш бүлекчәсендә генә дә 300гә якын ат бар икән. Татар халкы инде гомер-гомергә атлар асраган, инде ул үзебезнең матурлык, үзебезнең миллилекне күрсәтә. Инде менә үзебезнең җирлегебездә дә Аллага шөкер атларыбыз бик күп, асраучылар бик күп. Инде җирлегебез һаман да үзебезнең татар халкының миллилеген онытмыйча атлар асрыйлар. Эльза Әхмәтҗанова, Диләрә Җаббарова, Айрат Шәрәфиев, Татарстан яңалыклары, Саба районы.